Бәйрәмгә килгән кунакны нәрсә белән шаккаттырый микән? Бу сорау һәр хуҗабикәне борчый. Тәмле дә булсын, матур да, әле яңа ел символының да күңелен күрү шарт. Күсене ит ярата диләр, шуңа күрә мин дә яңа елга иттән берәр нинди тәмле әйбер пешерергә уйладым. Быел ит ризыклары өстәл күркә, кибет киштәләреннән дә күз ачып йомганчы тарала ул. Итне шавып торабыз, куеп торабыз, куерга да өлгермибез. Алып баралар бөтен әйберне, Аллага шөкер. Ит янына яшелчә бирергә була, ә менә кәбестәдән баш тартсагыз яхшырак булыр, аны күсе өнәми ди. Баз әзерләргә. Соң салат инде. Тауык коптить итәргә. Яшелчәләр алдык, кыяр, помидор, бараны. Тәмләткечләрне дә жәлләмәгез, нәкъ менә алар итне йомшаграк һәм хуш исле итә ди ресторан хуҗасы Филсинә Хәлиуллина. Табыннарыбыз һәр вакытта да шулай түгәрәк, ризыкларыбыз мол булса иде. Шыршы турында да онытмагыз, аның хуш исе бар игә дә яңа ел рухы таратачак. Кемдер шыршы, ә кемдер нарат сайлый, әмма һәр кешене борчыган сорау вакытыннан тизрәк улыслары кыелмас микән? Кибетчеләр киңәше буенча ботакларын тотып карарга кирәк икән. Шул вакытта энәләре кыелмаса, димәк, агач әле яшь. Үзегез турында да онытмагыз, киемдә леопард, йылан төсендәге бизәкләр булырга тиеш түгел. Чөнки күсе йырткычлардан куркам. Өегездә песи бар икән, аны яңа ел төненә генә булса да аерым бүлмәгә ябып куегыз. Күсе ул матурлык ярата торган, күсе быел модада һәм ул кысыры, аксыл зәңгәр, күк төсендәге зәңгәр, ак төсләрнең барысында ярата. Һәм иң көтелгәне бүләк, күсе зәвыклы зәркән бизәнү эшләнмәләрен ошатачак. Булар барысы да киңәш кенә, иң мөһиме яңа елны яхшы кәеф белән каршылагыз. Шулай булса, кәбисә елының күсесе дә борчуга салмас. Алия Хәйретдинова, Рәмзил Гарипов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.